әллә кем булып шуңар барабыз. Ничек итеп тотырга белмибез үзебезне, ничек итеп кул бирергәме, бирмәскәме, абыстай белән күрешергәме, күрешмәскәме, чәчәкне, бүләкне кашан бирергә, кашан алырга, бөтен шундый этикетларны өйрәнәбез. Безне Аллаһ Тәгалә чакыра үзенең йортына, көненә 5 тапкыр, җомгада, гаиттә чакыра. Менә шунда да без хәзерләнеп килергә тиеш. Кабул булыр микән? Киемем чиста микән? Ярый мәчеткә ничек булса да дип, мәчеткә теләсә ничек киләбез. Инде каядыр бер хуҗа янына барганда иң матур күркәм киемнәребезне киябез. Фәлә тадгу ма Аллаһи ахада. Мәчеткә килдең икән, Аллаһдан башка бер кемне дә чакырма. Аллаһдан башка бер кемгә дә мөрәҗәгать итмә. Һәм дә кайбер врачлар әйтә, табиблар әйтә, иң күбрәк инфекцияны җыеп куя торган нәрсә ул булса баш шәш икән. Шуның өчен быстрее одевай платок, быстрее прячь волосы, потому что в волосах застревает вот эта эпидемия, вот эта бактерии, микробы. Карагыз, Аллаһ Тәгалә үзенең әмрен, үзенең фазилатын, үзенең гыйбрәтен безгә шушы шир авыру аркылы күрсәтә. Һәм дә мәчеттә, әлхәмдүлиллаһ, мәчеттә намаз укылды икән, сәлам бирдек икән, киттек. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله تعالى намаз бетте икән, намаз бетте икән, таралыгыз. Еврейларда шикелле шимбә көнне бер нәрсә дә эшләмәгез, хәтта лифтта кнопкага да басмагыз дигән сүз юк. Аллаһ Тәгаләнең әмрен карагыз. Эшләгез, чөнки һәрбер көн Аллаһныкы. Һәрбер көн Аллаһныкы. Оказывается, вторник работать нельзя у мусульман. Оказывается, вторник буш көн. Тегесе понедельник баш көн, монсы буш көн. Буш көндә бер нәрсә эшләргә ярамый, бер нинди эш башкарырга ярамый. Нельзя начинать большие работы вторник дигән кирәкмәгән бидгаттар, хурафатларны ишетәбез. Һәрбер көн айямуллаһ, Аллаһның көннәре. Аллаһның көннәре. Әгәр дә син гаит көнне гарафәгә туры килеп тә, шушы көндә нинди генә эшне, хәерсез эшне башласаң да, ул булмый, бәрәкәте. Шуның өчен һәрбер көн Аллаһныкы. Коръәндә, хәдистә Аллаһ Тәгалә ни нәрсәдән безне тыйган икән, шуннан тыелырга кирәк. Коръәндә, хәдистә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез безгә ни нәрсәне әмер иткән икән, шуңар буйсынырга кирәк. Менә бу хәзер WhatsApp-лар, телеграмнар, башка төрле социаль сетләрнең бик күп зарары бар. Шуның белән бергә файдасы да бар. Зарары нәрсә? Зарары үзебезнең кичкенә балаларыбызны, 3 яшьлек, 2 яшьлек, әле папа, мама, әтияни дип тә әйтә алмый. Уже белә, код скажи дип килә дәвәтисе янына, код. Ашасы килә, керәсе килә. Кирәкмәгән үзенең мультфильмнары белән башлары катып бетә. Ярыйлай шушы нидә iPad-та булсын, телефонда булсын, Коръән укыса, Коръән ятласа бер хәл. Күбрәк балаларыбызның башлары, вакытлары, зиһеннәре нәрсә белән китә? Бушка китә, бушлык белән китә. Аннан соң Аллаһ сакласын, шушы бездельник булып эшсезлеккә ирәнәләр. Бер офиста, терек кешенең офисында бер язу булды. Шул язу миңа мәҗбүр итте менә шушы вагызны хәзерләргә. Нәрсә дигән? Эшсез адәмнең кафасы. Эшсез адәмнең кафасы. Голова бездельника дигән сүз. Кафа, баш. Шайтанның çalışma офисыдыр. Эшсез адәмнең кафасы шайтанның çalışma офисыдыр. Голова бездельника, рабочий кабинет шайтаны. Шуның өчен үзебез дә, балаларыбызны да эшсез җитмәскә кирәк җәмәгать. Хәзер каникул вакыты, ял вакыты. Ничек анты мәгълүм, ял урманга барсын, су кыйынсын, башка төрле ял итсен, ләкин буш вакытларында тагы да аннан артыграк буш вакытлары бар икән. Алар үзләренең математикасын карыймы, физикасын карыймы, гарәпчә өйрәнәме, Коръән ятлыймы, яки сезнең белән бергә бакчада эшлиме, нинди генә булса да, балаларыгызны, бигрәк тә угыл балаларыгызны, малайларыгызны эшсез өйрәтмәгез һәм үзегез дә эшсез җирмәгез. Әгәр дә бөтенләй что делать даже не знаю дип аптырап җирдең икән, утырда зикр тасбихларыңны әйт. Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаха иллаллах валлаху акбар. Ла хаула ва ла кувата илля биллахил алиyyil азим. Аннан да артыграк нинди зикр бар? Ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах, салават. Аннан да артыграк нинди дугалар бар? Шуның өчен хәтта буш вакытларыгыз бар икән, буш вакытларыгызда да шушы зикрләрегезне әйтегез, әйткән вакытта кычкырыбрак әйтегез, балаларыгыз да, аныкларыгыз да күреп торсын.
Шуның белән бергә тагы бер язу күрдем. Нәкъ шулай ук WhatsApp'та, һәм шуны да әйтеп, аннан соң инде хадискә күчәм. Берәү яза: "Я отправился на Запад и увидел ислам, но без мусульман. Я вернулся на Восток и увидел мусульман, но без ислама." Кемдер моңар бәлки башкача карар, ләкин мин үзем дөньяда күп йөргән кеше, гарәп илләрендә дә күп булган, Европада да, Америкада да, Канадада булган кеше, шуның өчен мин 100% подписываюсь бу нәрсәгә. Я отправился на Запад и увидел ислам, но без мусульман. Я вернулся на Восток и увидел мусульман, но без ислама. Моның сәбәпләре бик күп. Шул ук эшсезлек тә, шул ук яңа технологияларны өйрәнмәү дә. Һәм нәрсәдән башлана? Шул мин исемем мусульман, исемем Әхмәт, Мәхмүд, Гайша, Хадиша дип җиреп тә, үзеңнең шушы генларың белән, бабаларың белән горурланып җиреп тә, намазсыз, динсез җирсәң, бернинди файда юк. Әгәр дә намазсыз, динсез, гыйлемсез һәм гыйлемгә омтылу булмаса, бернинди алга бару булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисен әйтәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам менә шушы ике әйбергә карата безгә бер хадистә әйтә: "Саясибу уммати даул умами." Калу я набияллаһ ва ма даул умами. Пәйгамбәрбез әйтә: "Минем өммәтемә бөтен өммәтнең авыруы килер" диде. Яки халыкның авыруы килер диде. Шул вакытны сахабалар әйттеләр: "Я Расулуллах, өммәтнең авыруы нәрсә? Что это за болезнь? Мою умму поразит болезнь, постигшая другие народы." О посланник Аллаха, а что это за болезнь других народов? Нәрсә икән ул авыру? Менә шушы безгә хәтлек булган өммәт тә шуның белән хәлак булган. Һәм без дә, Аллаһ сакласын, менә шушы сыйфатларны үзебездә булдырсак, яки булганны бетерергә тырышмасак, без дә шушы нәрсәгә дучар булуыбыз мөмкин. Пәйгамбәрбез әйтә: "Кала ал-ашару вал-батару ва такассуру ва танафусу фи д-дунья." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Самодовольство и гордыня. Самодовольство и гордыня. Һәр вакыт үзең белән канагать булу. Мин беләм, миңа җитте, мине өйрәтмә, кирәкми анда шәригатың, кирәкми динең, я сам знаю." И гордыня, тәкәбберлек, Аллаһ сакласын. Тәкәбберлектән дә куркынычрак сыйфат юк. Нет хуже качества высокомерия. Аллаһ субхана ва тааля әйтте: "Тәкәббуру ридаи." Кем тәкәбберлек бу минем киемем диде. Это моя одежда, высокомерие, диде Аллаһ Тааля. Кто старается с меня стянуть и одеть на себя эту одежду, будет проклят этот человек, диде. Шуның өчен тәкәбберлек кирәкми. Күпме генә түбән булсак, Аллаһ каршында шул кадәр Аллаһ Тааля безне күтәрер. Күпме генә тәкәбберлек күрсәтсәк, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тааля безне төшерер. وَتَبَاغُزُوا وَتَحَاسَدُوا حَتَّى يَكُونَ الْبَغْيُ ثُمَّ الْهَرَجُ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamında ayta: "Şuşa təkəbbirlik həm özün bilən qururlanu, dünya malın arttırırğa ımtılu. Ничего в голове нет, только бизнес, только акча, только арттырырга. Бүген 1 миллион, менә бер атнадан соң 2 миллион булырга тиеш, менә бүген 2 миллион, бер елдан соң 20 миллион булырга тиеш. Всё. Башка бер нәрсә турында уйламый. Закат турында уйламый, гышыр турында уйламый, садақат турында уйламый, ятимнәр, фақирләр, тыллар турында уйламый, күршесен хәлен белми, туганнарын хәлен белми, кыз туганнарын хәлен белми, менә шуның турында уйлап йөри. Татар ул, исемнәре дә татарча, шулшы халык әкренләп хәлак була. Состязание в мирском. Состязание в мирском без бик каты кеннәшәбез. Кеннәшу бар. Зависть, корысть. Менә шушы зависть, корыстны ничек бетерергә икән? Аллаһ субхана ва тааля безнең Коръәндә бер генә нәрсә әйтә, ул да булса тақвалык. Лән юсибана илля ма катабаллаһу лана, ма шааллаһу кана ва ма лам яша лам якун. Аллаһ тааля теләгән нәрсә була, Аллаһ тааля биргән нәрсә була. Аллаһумма ла манига лима аътайта ва ла муътия лима манагта ва ла янфa'у зал джадди минкал джадду и раббым. Син биргәнне беркем дә ала алмас. Син бирмәсәң беркем дә көчләп бирә алмас.
Сырама байдан, сырама кімнен, sıra Аллах Тағаладан, ол Аллах Тағала беруші. Біз айтабыз, жоқ, өзіміз болдырабыз, өзіміз ішләдік, неге мен берем ол өзімнің малымнан закатын, садақасын дейбіз. Самодовольство и гордыня, стремление к увеличению богатств и состязание в мирском. Тағы да нәрсе, тағы да взаимная неприязнь. Мына шушы әйберне мұхтарам жамағат. Бір атадан, бір анадан туған кішілер, бір атадан, бір анадан туған ерлер, хатыннар, бір-бірсіне дұшман болалар. Шушы кіннәшу сәбәплі, дүния малын күту сәбәплі бір-бірсінен кіннәшәлер, хамда бір-бірсіне дұшман болалар. Мына шушы хатта бик ихласлы, намазлы, ул зур хазрат, зур мулла деген кішілер арасында да ул сыфат бик каты таралған. Мұның үшін нәрсе керек? Аллах Субхану ва Тааля Құран Кәримдә бізге шуны bir gene söz bilen ayta, bir gene söz bilen cevabın bile in tamsaskum hasanatun tasu'uhum ve in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Eğer de sizge nindidir bela kilse, hasret kilse, kaygı kilse, pajar kilse, nindi bolsa da ölüm bolsa, nindi bolsa da şir bolsa, tegiler nişliler, sineler. Вроде бы не показывает виду, а на самом деле радуется твоему горю, твоему несчастью. وَاِنْ تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُ بِهَا. Eğer de sana bir şartlık kilse, eğer de sana bir şartlık kilse, baylık kilse, derece kilse, onlar kaygıralar. Onlar kaygıralar. Пусть лучше у меня корова сдохнет, чем у соседа будет две деген şekilde, менде bulmasa bulmasın, anda da bulmasın. Şunun için muhterem aziz kardeşler, bunun için nerse gerek, bunun için cevabı nerse, nişi gitip, bu sıfatını, bu kaçıstığını nişi gitip bitirge, Allah subhanahu wa ta'ala ite, وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَلَا يَذُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Eğer de siz sabır etseniz, en birinci sabırlık. En birinci sabırlık. Nersege sabırlık? Avru kelgeçkine tügel. Ауру келгеш sabır etmeyişi halin yok. Уже все равно будешь терпеть, если что-то случится. Вынужден будешь терпеть. Ләкин иң зур sabırlık нәрсе? Иң зур sabırlık Аллах кушкан әмірләрне үтәү. Намаз укырга sabırlık кирәк, ураза тотырга sabırlıк кирәк, закат бирергә аңар иман, көчле иман кирәк. Шуның өчен иң беренче зур нәрсә ул sabırlık нәрсәгә? Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмерләрен үтәүдә. وَتَتَّقُوا. Eğer de sabır bulsanız, hem Allah Teala'ya takvalık görsetseniz, будете, если богобоязненными, то ул вакытны теге кеннәшу бетә. Качество ревности, зависти, особенно черной зависти, бетә. Шуның өчен Аллах Субхану ва Тааля һәрберебезгә дә дөньяда яшаган вакытта бер-беребездән кеннәшмичә, башка кемгәдер, әгәр дә Аллах Субхану ва Тааля байлык биргән икән, әлхәмдүлиллаһ, бай булсын. Бай булсын, байлыгы файдалы булсын, кешегә җитер. Хәтта теге күршең бай булсын, бирмәсә дә сорамас диләр бит. Сорамас, хәтта күршеңдә бай булсын, сөенергә кирәк. Менә шундый күңел булсын өчен нишләргә кирәк? Ва тасбиру ва таттaqu. Сабыр итәргә һәм тақва булырга. Тагы да һәрберебезгә дә тиешле булган бер сыйфат турында сезгә сөйлим дә, шуның белән вагызымны тәмамлыйм. Бер сахаба Абдулла ибн Масуд менә дөрес итеп әйтә алмыйм аның исемен, оныттым. Кирәк булса, кирәк кешегә табырмын. Менә бер сахаба әйткән: "Хамсун ахсану мин ад-духамил муаффақати". 5 төрле әйбер бар. Есть 5 вещей, которые самые лучшие из лучших скакунов, самый лучший Мерседес, там Volvo или BMW-га караганда да 5 әйбер хәерлерәк. Пусть у тебя не будет этого скакуна или этого BMW, но пусть у тебя будут присутствовать вот 5 этих качеств. Нәрсә икән ул? Беренчесе авыр әйберләр түгел, бик җиңел әйберләр. Бик җиңел әйберләр, очень простые качества, но нам надо придерживаться этих качеств. Первое: لا تتكلم فيما لا يغنيك. لا تتكلم فيما لا يغنيك. Катнашың булмаган эшкә кысылма. Катнашың булган эшкә кысылма. Не встревай в дела, в котором нет у тебя никаких дел. Сөйләмә. Без беләбезме, белмибез, сөйләргә тырышабыз. Беләбезме, белмибезме, политикага кирип китәбез дә, аннан соң үзебезгә башыбызга бәла алабыз. Әгәр дә если тебя это не затрагивает, если тебя никто не просил, то не вмешивайся в их дела. Фа иннаху фазлун.
Бу бер Аллаһның бер фазилаты. Икенчесе, ولا تتكلم فيما لا يغنيك حتى تجد له موضوعا. Әгәр дә сиңа сүз бирәләр икән, вакыты җитмичә, алданрак сүзеңне әйтеп ташлама. Алдын кычкырган әтәшнең башы кесилгән диләрме, ничектер әйтәләр бит. Если тебя не просят, да, если уже тебя просят, то не торопись, когда придет твоя очередь, тогда будешь говорить. Карагыз, бу нинди дипломатичный сүзләр. Кайбер вакытны алданрак әйтеп, алданрак кычкырып, күпме эшне бузабыз. Хатын белән балалар арасында, кайната белән кайнана арасында, күршеләр арасында, дуслар арасында кирәкмәгән сүзне әйтеп ташлыйбыз да, надо было просто молчать, просто молчать. Юк, әйтеп ташлыйбыз да, нишлибез? Үзебезгә башыбызга бәла алабыз. Отдал бы машину, отдал бы своего коня, лишь бы вот это не надо было мне говорить, дип, аннан үкенәбез. Икенчесе, өченчесе, вала амин алейкал визра. Бер кашан да үзеңне гынахсыз дип җирмә. Никогда не говори, что я безгрешный. Наоборот, говори, я самый грешный человек. Тот человек, который говорит, я самый грешный человек, белегез, есть надежда у этого человека. Есть надежда в этом человеке. Әгәр дә кемдә әйтте икән, миндә бер нинди гынах юк, бер нинди эшләгәнем юк, начарлык эшләгәнем юк, тигеләй әйткәнем юк, булай әйткәнем юк әйтте икән, белегез, ул гынахлы кеше. Акыллы кеше бер кашан да миндә гынах юк дип әйтмәс. Дүртенчесе, узкур ахака иза тагайяба анка бима тухиббу ан язкурака бихи. Кардәшеңне, дустыңны, туганыңны, әгәр дә ул синең яныңда юк икән, ул каядыр җиракта, син аның турында яхшы сүзләр сөйлә. Представляешь, друг, брат, кассет, кем булмасын, әгәр дә яныңда юк икән ул, аның турында сорадылар икән, аның яхшылыгын сөйлә. Даже если ты знаешь, что у него плохие качества, что он может обмануть, что он сөйлә аның яхшылыгын. Та икенчесе, Пәйгамбәрбезнең бер хадисе бар, үлгән кеше турында яхшылыкны сөйлә. Урысча бу сүз бар бит, о покойнике или ничего, или хорошо, или ничего диләр. Даже если был плохой. Нәкъ шулай ук, әгәр дә бу нәрсә дигән сүз, гайбәттән саклан дигән сүз. Гайбәттән саклан, яныңдагы булмаган кардәшнең турында сорасалар, син аның турында яхшылыкны сөйлә. Бима тухиббу ан язкурака бихи. Әгәр дә аннан сорасалар синең турында, ул синең турында яхшы сүз сөйләсә, ничек сөенер идең? О, слушай, ты про меня, оказывается, там про меня спросили, ты про меня только хорошее сказал. Извини, а я про тебя плохое подумал, дип, ул сиңа килә дә гафу итенә. Карагыз, нинди дипломатия, нинди бәндәләрне күпме бәладән, хәсрәттән, кирәкмәгән эшләрдән саклый торган бер әйбер. Һәм бишенчесе, фала тумари халиман вала сафихан, фа иннал халима юqlika ва сафика ю'zik. Бер кашанда бик артык йомшак кеше белән яки дивана кеше белән зур эш итмә. Слишком такой застенчивый или же гафу итегез сафих, тупой кеше белән зур эшкә барма. Бизнескамы, башка нәрсәгәме? Чөнки теге фа инна сафиха юqlika ва сафиха ю'zik. Чөнки бик каты юаш кеше каядыр сине все равно предаст. Каядыр кирәкмәгәнне сөйләп ташлый. Артык юаш кеше. Аларны эш итсен, аларга бир садахаңны туган иттегеләй ит, ләкин зур эштә аларны якын итеп алма. Ә инде надан кеше белән, аңгыра дивана кеше белән тагы да зур эшне эш итмә. Ә без кайбер вакытны әйдәгез күңеле булсын, әйдәгез туган бит, әйдәгез племянник бит, әйдәгез аны теге эшкә алабыз, бу эшкә алабыз, әйдәгез аңар бирәбез акча, әйдәгез акциялар бирәбез дибез дә, аннан соң 1-2 елдан соң пухпарак бөтен туганнар арасында безнең туганлык бетә торган була. Бер сахаба безгә менә шушындай алтын сүзләрне әйтте. Ла татакаллам фима ла югника. Катнашың булмаган эшкә кирешмә. Катнашың булса да вакыты җитмичә сөйли башлама. Бер кашан да үзеңне гынахсыз дип әйтмә. Туган кардәшеңне әгәр дә синнән аерылса, яныңдагы булмаган туган кардәшеңне яхшылык белән искә ал, әгәр дә бер кеше аның турында сораса. Ничек итеп, әгәр дә ул синең турында яхшы сөйләсә, ничек итеп син сөенгән шикелле, ул да нәкъ шулай сөенер иде.
Фәлә тумари халиман вәлә сафихан. Надан кешене, дивана кешене һәм бик йомшак кешене. Дөрес, йомшаклык, ялчанлык кирәк. Ул бөтен хикмәтнең башы, әмма ләкин зур эшләрдә бик артык юаш кеше, бик артык йомшак кешегә ныграк итеп әйтсәләр башка кеше, ул фикерен үзгәртүе мөмкин. Шуның өчен менә бу әйберләрне үзем бик каты ышаттым һәм сезгә дә сөйләмәкче булам. Ва ма тауфиqi illa billahil aliyyil azim.